Пейғамбарның икмәге. Айша, Аллаһ разы булсын, булай дип хәбәр итә. Мухаммад вафат булган чыга кадәр аның гаилә әһелләре бер кайчан да ике көн рәттән тамаклары туйганчы икмәге ошамадылар. Аның дөньяга бирелгән булмавы. Пейғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям булай дип әйтте. У ул кадәр алтынның булу шул очракта гына миңа китерер иде. Әгәр өч көннән аңардан бер генә динарда да калмаса, бурычларымны түләү өчен калган акчалардан тыш, калганнарын Аллаһның кулларына шулай, шулай һәм шулай дип бүлеп бирергә буйрыр идем. Пәйгамбар әрләшмәгән. Аиша, Аллаһыннан разы булсын, булай дип әйтте. Пәйгамбар уятсыз сүзләр сөйләмәде. Һәм уятсыз гамәлләр башкармады. Базарларда тавышын күтәрмәде, Нашарға нашар итеп җавап бирмәде, мәгәр ул гафу итә һәм кишерә иде. Аның кулы шит хатыннар кулына кагылмады. Аиша, Аллаһ анан разы булсын, булай дип әйтте. Аллаһның расулының кулы бер тапкырда аңа шит булган хатынның кулына кагылмады. Аның яшәеше һәм торагы. Умар ибн аль-Хаттаб, Аллаһ анан разы булсын, булай дип әйтте. Мин Аллаһның илшесенә кердем ул пальма яфракларынан үреп ясалган кыры түшәк үсендә ятайды. Мен Мин аның янына утырдым. Мин утырдым, һәм ул изарын җәйеп җибәрде. Ул мизгилдә аның үстендә шул изардан тыш башка киеме юк иде. Мин аның яткан урынының тәнендә изләр калдырганлыгын күрдем. Аллаһ ишесенең киләте ягына карадым. Һәм анда бер сагать арпа күрдем, Тагын бүлмәнең бір бер өлешендә бираз арабыстан сервий ағашының кузаклары бар иде. Хәм қойрыланмаган тире эленеп тұрайды. Хәм гүмәр әйтте. "Миннең күзләрем яшлар белән тулды. Пәйгамбер сәллаллаһу алейхи ва сәллям сине яллырга нәрсә мәҗбүр итте, я хатта улы?" дип сорады. "Мин булай дип әйттем. Я Аллаһның элшесе, ничә көндә мин Бу ята торган орын синең тәнеңдә из калдырган. Келәтеңдә күргәнемнән тыш башка бер нидә күрмим. Ә Персия патшасы Хасрой һәм Византия императоры Җимеш агачлары һәм елгалар арасында. Әсин Аллахның Аллаһның илшесе, һәм аның тарафына сайлап алынган зат, һәм синең бу келәтең Бала җавап итеп Аллаһның расулы әйтте: "Я әл-Хаттабның улы, безгә мәңгелек тормыш ә аларға бар монысы син шуннан канагат түгелсең мәлле һәм мин әйе әлбәттә канагат дип әйттем